Оксимиронның «Где нас нет» деп исемленгән җырына татар телендә якынча тәрҗемә минем башкаруымда. Кая без юк, без күрмәгән таңнар ата, кая без юк. Кызылланып кояш бата, кая без юк. Шәһәрләре алтыннардан, кая без юк. Кая намус югалмаган, кая без юк. Ишет мине чыгара күр сазлыгымнан, алып барсын шәһәремә шушы уйлап чыгарылган далаларда. Аклык нуры рәшәләрдән торган юлны күрәм мин төшләремдә. Hey yo, яшьләреңне сүртәйдә, бераз гына карамасаң, ышкынасың син бәйдән. Кушулы ичмасам, 7нче медаль тигән, нәкътисе кепек булган бер нәрсә чыкмый синнән. Караны бүген монда бер нәрсә дә күрмәдең. Теге кызны барсы беләсе бирелеп йөргәнен, барысын урладылар. Җиңелмәс кебек иде, бала кызга күз салыгыз ябылган сезнең диде. Бар бакчага, сыйныфта 4нче бер-берне курыттың. Юк, егетлек үзеңдә, кара үзеңә, монда күгәргән шиш тигесендә. Кем инде булдың, кем инде хәзер менә, кара инде минекенә, керерсең җир тишегенә. Аманда күктә йөзә, уйламый төшенергә, киләчәге инде биткән кыяфәте җилмәле. Күп сөйләшмәсин монда, сүзләре бирелмәде. Мә син тартып кара, башларың ара, диварлар китә бара. Онытыла авырлыкларың, туганлыкларың, синең дусларың, аңлый башладың, моны син каян алдың? Булышмады. Узды көннәре, узды еллары, чыгарга күп калмады. Чыкса, эшләрен табалмады. Тормыш яме максатларны җимердең син барсында. Матурырак булыр язу бәлки кабер ташында. Кая без юк, без күрмәгән таңнар ата, кая без юк. Кызылланып кояш бата, кая без юк. Шәһәрләре алтыннардан, кая без юк. Кая намус югалмаган, кая без юк. Ишет мине чыгара күр сазлыгымнан, алып барсын шәһәремә шушы уйлап чыгарылган далаларда. Аклык нуры рәшәләрдән торган юлны күрәм мин төшләремдә. Hey yo, син минем матур каем. Максатыгыз укыту, белем керә укыган саен. Без Женевага бер айга, җәлләмәгез алайда. Сеңлесе алтын булачак, монсы бер табада. Утырыгыз яхшы гына, бу бит ашау өстәле. Нинди җилләр уйный башта, тәрбиясезлекләре. Сүзләр йөри, кемдер монда хакимлеккә тартыла. Шалтыратма фахишәңә балаларың алдында. Иртәгә мөфтим адым, шәхси пансионатка барып, күктән җиргә төшерәләр йөрсә алай кыланып. Әтиеңне барысы белә йөрер иде оялып. Ни өчен шүлләп йөри янында булган халык? Карагыз, яңа кыз, танышырга тизрәк. Мәктәптән соң онытма, сиңа калырга кирәк. Башлады у бештерә, итәк астына керә. Каршы килмә акыллым, Рәббе хакына дия. Булмасам да михрибансыз кеше урынын белсен. Кичкенәдән булдың имеш гаепсез һәм дә мескен. Бушка түгел бер әйбердә мал зиннәттә бит сиңгел. Каралыктан чыккан бәндә синең өчен пар түгел. Авыз ит син буларны, тормышка төсләр кертер. Реабилитацион үзәк сине бик тистерелтер. Кәйфләрегез ничек? Авыру сизелмәсен. Котлаганчы яшерен генә язып җибәрсен. Кая без юк, без күрмәгән таңнар ата, кая без юк. Кызылланып кояш бата, кая без юк. Шәһәрләре алтыннардан, кая без юк. Кая намус югалмаган, кая без юк. Ишет мине чыгара күр сазлыгымнан, алып барсын шәһәремә шушы уйлап чыгарылган далаларда. Аклык нуры рәшәләрдән торган юлны күрәм мин төшләремдә. Кая без юк, без күрмәгән таңнар ата, кая без юк. Кызылланып кояш бата, кая без юк. Шәһәрләре алтыннардан, кая без юк. Кая намус югалмаган, кая без юк. Ишет мине чыгара күр сазлыгымнан, алып барсын шәһәремә шушы уйлап чыгарылган далаларда. Аклык нуры рәшәләрдән торган юлны күрәм мин төшләремдә.